Зейда махсус хәрби операция зонасында халак булган рядовой Сергей Кириллов белән хушлаштылар. Озатырга мәрхүмнең якыннары күп кенә зәйлеләр килгән. Район башлыгы Разиф Кәримов, Татарстан Республикасының мәдәни мирас объектларын саклау комитеты җитәкчесе урынбасары Марсель Валиуллин аның гаиләсенең якыннарының кайгысын уртаклаштылар. От себя лично, от всех заинцев, выражаю искренние соболезнования в связи с тяжелой утратой. Память о Сергее Анатольевиче будет жить в наших сердцах вечно. Сергей Кириллов 93-95 елларда армия сафларында хезмәт итә. Узган елның октябрендә өлешчә мобилизация буенча махсус хәрби операциягә алына. Тик 20 сентябрьдә Луганск һәм Донецк халык республикалары территориясендә хәрби бурычын үтәгәндә һәлак була. Сергей Кирилловка 47 яшь иде. Аның тормыш иптәше 2 улы калды. Ул үлгәннән соң батырлык ордены белән бүләкләнде. Хушлашу митинги чәчәкләр салу белән тәмамланды. Ул Зейнең Яңа шәһәр бистәсе зиратында җирләнде. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.